Hayırlı kеш, siz Müslim topşuların qoraysiz yoңғылықла шығарылышы білен студияда мен Римма Авзалова жерлігімізді болған оқиғалар турында қысқаша. 18 март күні mühim оқиға Россия Федерациясы президентін сайлаулар уздайлығы чарада müslimлілерді актив қатнашты. Сайлауларның барышы һәм нәтижелері турында Фарида Гайнетдинова. Сайлаулар башлану вакытына район буенча 16279 сайлаучы теркәлгән иде. Тавыш бирүдә 15668 сайлаучы катнашты. Бу сан барлык сайлаучыларның 96.25%-ын тәшкил итә. Быелгы сайлауларда һәр җирдә дә райондашларыбызның активлыгы күзәтелде. 1985 санлы бакча сайлау участогында тавыш бирүчеләр 8 тулган шоу килә башладылар. Менә шушындай оппак карлар явып торган матур көнне үземнең гражданлык бурычын үтәргә дип килдем. Президент сайлауларына чын күңел белән яхшылыкка, яктылыкка өметләнеп сайлауларга бик күп кешеләр килдек, сайладык. Ил башлыгын сайладык. Барда әйбәт оештырылган. Яхшы кеше булсын, безнең киләчәкне, безнең картлыкны да яхшы булсын өчен, безгә яшәргә дә, һәр көнгә дә яхшы, бәхетле тормышлар булсын безгә. Үзебезнең тавышны бирәбез һәр вакыт. Безнең өчен әйбәт булсын тормыш. Шул. Дөньяларыбыз тыныч булсын, күкләребез ояз булсын. Ходай Тәгалә безгә саулык, сәламәтлек биреп, бөтенебезгә дә рәхәт яшәсәк иде киләчәктә. Бакча сайлау участогында да сайлаучылар өчен шәй өстәле әзерләнгән. Шулай ук белгеленгән урында селфига фотога төшүчеләр дә бар. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин да гаиләсе белән әлеге участокка тавыш бирергә килде. Biz инде менә бу сайлауларны беренче чиратта үзебез өчен дә имтихан итеп кабул иттек. Һәм инде шуны әйтәсем килә, бу сайлаулар бик мөһим чара. Монда инде актив рәвештә инде барлык халык катнашыр дип уйлыйм. Менә инде әле шушы сайлау башында да инде без күреп торабыз, актив рәвештә халык килә. Авылларда инде 80-90% җиткергән җирләр бар. Менә бу махсус участокта инде уже 50%. Бу сәгатькә бу инде бик зур кешенең килүен күрсәтеп тора, активлыгын күрсәтеп тора. Равил Кузеров, Müslim районы кураторы, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры гражданлык бурычын Müslim аландагы 1985 санлы бакча сайлау участогында үтәде. Равил Кузеров Müslim районында сайлауларга халыкның зур активлык белән баруын билгеләп үтте. Müslim өзенең район центрында инде менә бу участокта бигән тавышымны бирдем. Күренеп тора халыкның күзләре яна. Янып тора, ярмаркаларында бик матур оештырганнар, халык шыгрым тулы, участокларда тәртип. Район территориаль сайлау комиссиясы биргән мәгълүматлар буенча, мөслимләрнең зур күпчелеге гамәлдәге президент Владимир Путин кандидатурасын яклап тавыш биргән. Сайлауларда катнашучыларның 96.62%, ягъни 15131 райондашыбыз Владимир Путин өчен тавыш биргән. Калган кандидатларга килгәндә күрсәткечләр түбәндәгечә: Сергей Бабуринга 28 сайлаучы, Павел Грудининга 242, Владимир Жириновскийга 92, Ксения Собчакка 72, Максим Сурайкинга 24, Борис Титовка 20, Григорий Явлинскийга 17 сайлаучы тавыш биргән. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шыгаепова, Müslim ТВ-несе. Сайлауларга бәйрәм төсе биреп, үзәк мәйданда ярминкә гөрләде. Ярминкәдә авыл хуҗалыгы формированиелары, шәхси эшмәкәрләр үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итте. Бүген район үзәгендә ярминкә оештырылды. Шәхси эшмәкәрләр, крестьян фермер хуҗалыклары, агрофирмалар, аерым кешеләр үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итте. Көннәр матур кар жава, сатуларыбыз бара әкренләп кар яуса да. Хәерле көннәр телим, сайлауларга бергә чыгып, бергә йөрик. Сайлауга чыгучылар ярминкәдә йөриләр, товарларыбызны алып торалар. Карлы көн дип тормыйлар. Сатып алучылар көн буранлы дип тормадылар. Озын чиратларны үтеп үзләренә кирәкле товарларны алдылар. Алар күп төрле иде. Сайлауга чыктык, сайладык. Базарда ярминкәдә дирәк кайтадыр. Илләр тыныч булсын, ни булсын. Шул безгә улы кешегә шул кирәк. Стабильность кирәк. Ит алучылар аны капчыкларга ваклап тутырып алып китте. Сөт майышы продукцияда җыйнак савытларга салынган иде. Балык чикләвек, җимеш яратучылар да ярминкәдән буш китмәде. Мөнирә Арсланова, Айгөл Шыгаепова, Müslim телевидениесе. Нарат астауында яшәүче Гөлширә Гайнетдинова бу көнне гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Гөлширә апага 95 яшь тулды. Юбилер бу көнне район җитәкчелегенең тәбрикләүләрен дә кабул итте. Нарат астауында гомер итүче Гайнетдинова Гөлширә Шакир кызы шушы көннәрдә үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилерны гомер бәйрәме белән котларга Müslim муниципаль район башлыгы Рамил Муллин, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузеров барды. Гөлширә апага президентның котлау хаты, истәлек бүләге, күчтәнәш пакетлары да тапшырылды. Ихлас күңелдән сезне юбилеегез белән котлыйм дигән.
Siz инде иң авыр вакытларда үзегезнең ички дөньягызны саклап, гаделлек белән тормыш кылгансыз дигән. Иң авыр сугыш вакытында да siz инде шушы илнең ныклыгын, тотрыклыгын һәм нигезен салган кеше дигән. Үзегезнең хезмәтегез белән илгә һәм инде киләчәк буынга бик күп үрнәк булып яшәгән шәхес дип язганнар. Сезгә саулык, сәламәтлек, иминлек һәм иң изге теләкләр дигән Россия президенты Владимир Путин. Гомер буе төрле эштә эшләгән Гөлширә апа озак яшәүнең сыры хәрәкәттә ди. Тормыш иптәше белән 3 ул тәрбияләп үстергәннәр. Бүгенге көндә төпче улы Фәндүс белән килене Гөлчәчәк тәрбиясендә яши. Без аның белән хәзер 31 ел бергә яшибез. Ул бик әйбәт булды. Бер нәрсәсен жәлләмәде, кунакчыл, хөрмәтчил булды. Һәм безне дә балаларын бик хөрмәт итте, кунак итте. Без аның белән шушы вакытка кадәр бер дә әйтешкәнебез булмады. Бөтен баласында бер күреп, һәрберебезне тигез итеп яратты. Тормыштан зарлануны белмәгән, булганына шөкер итеп яшәгән Гөлширә апага ак яулыгы бигрәк тә килешеп тора. Ак яулыгы төсле күңеле дә пак һәм сафаның. Җырлар тыныч матур, шушы тормышларда яшәсәк дип әйтәм. Рәхәткә чыктык. Менә минем шикелле калтайганчы әйбәт яшәсеннәр. Сугыш аның да яшьлеген урлаган. 18 яшендә ул да авылдагы башка хатын-кызлар белән фронт өчен җылы бияләйләр, оек башлар бәйләп җибәргән. Ил белән җиңү өчен омтылдык. Инде дөньялар тыныч, алга таба да иминлек булсын илдә ди юбиләр. Җыерчыклы йөзенә килешеп торган елмаюына кадәр ихлас булган Гөлширә апага тормыштан гел шулай тәм алып, алга таба да якыннары янәшәсендә яшәвен телибез. Фәрдә Гантинова, Ойга Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 2018 ел Мөслимдә профилактик медицина елы дип игълан ителде. Моңа авыруларны кисәтү, сәламәт яшәү рәвеше алып бару елы дип аңларга кирәк. Профилактик медицина елы кысаларында старт алган кайбер чаралар турында Гөлнара Хатбуллина репортажында. Сәламәт яшәү ысулларын барыбыз да беләбез кебек. Начар гадәтләрдән арыну, хезмәтне ял белән, хәрәкәт белән чиратлаштыру, саф һавада йөрү, тәнне чыныкландыру, дөрес туклану. Алар бик гади, ләкин гамәлгә кертәм дисәң, 1000 төрле сәбәп табыла. Беренчеләрдән булып үрнәкне Совет һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре күрсәтте. Алар көн дәвамында 2 тапкыр гимнастика ясыйлар. Җиңелчә күнегүләрнең максаты күңел күтәренкелеген саклау һәм нәтиҗәле акыл хезмәтенә әзерләнү. Һәрбер үзенең сәламәтлегенә битараф булмаган хезмәткәребез шушы чарада актив катнаша. Хәтта бинага килгән кунакларыбыз да шушында кирип безгә кушылып үзләренең кәефләрен күтәреп китәләр. Шуннан да 5 минутлык хәрәкәт бүгенге көндә ул эшнең файдасын арттыруга үзенең бик зур йогынтысын бирә. Аларга башка оешмалар да кушылып бара, ләкин шуны онытмаска кирәк. Физик күнегүләр еш һәм даими булганда гына тиешле нәтиҗәсен бирә. Районыбызда спорт объектлары арту, халык арасында спорт белән һәм физик культура белән шөгыльләнү арттырып берде. Физик культура белән шөгыльләнү инде ул тәнне ныгытуына түгел, рухи яктан да ныгу инде. Рухи яктан да ул нәрсә инде ул кешенең нервлар тынычландыра, кеше елмая, кеше ял итә. Саф һава сәламәтлек нигезләренең берсе. Районыбызда Скандинавия йөрү усулларын өйрәнүче, чаңгыда йөрүчеләр саны артуы куандыра. Саф һава тәнгә дава дип халык юкка әйтмәгән. Кышкы табигатьтә чаңгыда даими йөрүчеләр көр кәефләре, актив, сәламәт булулары белән аерылып торалар. Безнең Татарстан башында гына прокат дигән әйберебез бар. Суңа сәгать 3тән соң килеп кемнең лыжасы юк дип әйтеп утырмагыз, сыгыгыз, йөрегез, прокат һәрбер көнне эшләй. Безнең ут буйларыбыз бик матурланды бит инде. Шуңа хузурланып без һәр көнне чыгабыз. Әлхәмдүлилләh шөкер, Алланың биргәненә шөкер, кышы да туры килде бу ел бигрәк тә бер көн калдырмый чыктык инде без. Без кыш буена чаңгы шудык. Шуңа күрә Аллага шөкер, сәламәт. Менә бер тапкыр да ширләмәдек. Кыш буена да һәр көн инде 10 километрлап лыжа шуып кайтабыз. Оннан кайткач инде җунабыз, кыйнабыз тагын салкын сулар белән. Дөрес туклану тән өчен ягулык чыганагы. Кеше җиңел эшкәртелә һәм үзләштерә торган чиста, гади, натураль ризык белән тукланырга тиеш. Кеше организмына җитәрлек күләмдә аксым, май һәм углеводлар керергә тиеш. Акыл, тән һәм рух сәламәт булганда, кеше һәрбер өлкәдә уңышка ирешә алыр. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дип юкка әйтмиләр. Гөлнара Хатбуллина, Ойга Шыгаепова, Мөслим ТВ. Россиядә 2018 ел волонтерлар елы. Бу өлкәдә мөслимләр инде күптән эшләп килә. Волонтер егет-кызларыбыз да бар. Өлкәннәргә шафлык итү волонтерларның бер эш юнәлеше. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева.
Мезгил яшьләр үзе каршында эшләп килүче волонтерлар хәрәкәте җирлегебездәге өлкәннәргә, ялгыз әби-бабайларга ярдәм күрсәтеп килә. Бу атнада аграр колледжет укучылары, тыл ветераны, ветеран укытучы Әнвәр апа Сабирова да булып райондашыбызга йорт эшләрендә булышып кайтты. Без өлкәннәргә бик булышабыз. Өлкәннәрнең бер рәхмәте мең бәладән коткарыр. Безнең инде мизгил яшьләр үзәгендә волонтерлык хәрәкәте бар. Без инде шулай һәр вакыт ялгыз үзләре генә торган олы яшьтәге әби-бабайларыбызга булышабыз, бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Бу инде бик тә мөһим. Әнвәр апа яшь буынга ипләп кенә үзенең киңәшләрен, үгет-нәсихәтләрен дә бирә. Аның ишек алдыннан бер кайчанда укучылар өзелми, кайчандыр үзе укыткан егет-кызларның балалары, оныклары Әнвәр апаны онытмыйча гел ярдәмгә ашыгалар. Училище укучыларның ярдәме менә безнең ише өлкән яшьтәге карт кешеләргә бик зур файда инде, рәхмәт аларга. Волонтерлык ярдәм дигән сүз, элек без аны Тимурчылар дия идек. Еллар үтсә дә аның мәгънәсе үзгәрмәде. Өлкәннәргә булган игътибар бүген дә яшәүнең асылы булып тора. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицейда өлкәннәргә ярдәм итә. Моннан тыш лицей укучылары төрле чараларда да актив катнаша, укуда да сынатмыйлар. Лицей укучыларының Әтияниләр университетында сүз мәктәпнең эш юнәлешләре һәм быелгы уку елына проектлары турында барды. Вестибюльдә укучылар, ата-аналар эшләреннән күргәзмә оештырылды. Лицей активистлары Елмаю бүләгит һәм Сәламәт гаиләдә Сәламәт балалар исемле акциялар оештырып, стикер һәм брошюралар тараттылар. Ата-аналарга укучылар көче белән әзерләнгән концерт тәкъдим ителде. Концертта вокаль ансамбльләр, бию төркемнәре, аерым җырчылар, яшь армиячылар чыгышлары әзерләнгән иде. Лицей директоры Лилия Хабибуллина Мөслим лицейның 2017 елда үсеш динамикасы темасына доклад ясады. Укыту оешмасының төп бурычлары белән таныштырып китте. Укуга омтылышы югары булган һәм өлгереше түбән булган укучыга бер төркемдә консультация уздыру, вакытны юкка әрәм итү белән бер. Һәр укучыга шәхси якын килеп, аларның мөмкинлекләреннән чыгып төзелгән биремнәрне кулланып оештырылган консультациялар нәтиҗәле булыр дип ышанабыз. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Алсу Латипова тәрбия процессының торышы турында сөйләде. Шагыйрь, халык мәгариф отличнигы, республикабызның атказанган укытучысы Мөҗахит Әхмәтҗанов лицей белән тыгыз элемтәдә эшләүе турында сөйләде. Балалар белән эшләүдә үзенчәлекле мәсьәләләргә тукталды. Кызганычка каршы, үзебезнең белән бергә яшәгән кешеләрне без күпләрен белмибез. Әби-бабаларыбызны белмибез, аларның исем, фамилияләрен дә белмибез, шәҗәрәләр төземибез. Район башлыгы Рамил Муллин чыгышында ата-аналар һәм мәктәп тәрбияви һәм укыту эшләрендә бердәм булганда гына балаларыбызны шәхес итеп формалаштырып була дип ассызыклап китте. Ике канат кебек. Бер ягы гыйлем булса, икенче ягы тәрбия. Алар баланс табылганда гына кош шала. Менә бала да әгәр дә инде без аннан шәхес күрәсебез килә, аны киләчәк итеп күрәсебез килә, ул инде безнең газиз затларыбыз, без инде аларны яратабыз, аның инде уңай үсешен күрәсебез килә. Ләкин менә бу ике як тигез булганда гына әлбәттә ниндидер нәтиҗә була. Җыелы шәһәрендә резолюция кабул ителде. Лицейның коллективында без яхшы беләбез, чөнки инде мен үзендә лицейда эшләп чыктым. Андагы җыелган укытучылар составы бик көчле. Һәм инде аларның эшләгән эшләрдә һәр вакытта җиренә җиткереп эшләнә. Уку, тәрбия, белем бирү бик әйбәт оештырылган. Бик актуаль мәсьәләне күтәрделәр. Бу мәсьәлә мине күптәннән борчый иде. Балаларның үз-үзенең проблемалары белән, үзләренең уй кичерешләре белән ялгыз хәзерге вакытта. Әтияниләр әлбәттә интернет челтәренә кереп китеп, шунда югалалар. Ата-аналар җыелышының мондый форматта узуы дәвамлы һәм нәтиҗәле булыр дигән өметтә калабыз. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаипова, Мөслим ТВ. ГТОны гаилә белән. Мөслимдә шул исемдә спорт фестивале үтте. Зур гаилә уеннарының бер төрө, бер юнәлеше бу. Әлеге бәйге без бергә проекты кысаларында оештырылды. Спорт комплекска килгән гаиләләр балалары белән бергә ГТО нормативлары тапшырды. Спорт фестивале Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән проект. Фестивальдә катнашучы гаилә командасы составында әтияни һәм 11-17 яшь аралыгындагы 2 бала булуы шарт иде. Гаиләләр 5 төрле бәйгедә көч сынашты. Мәктәпләр бик оешып килделәр, барлыгы 11-12 команда катнаша бу ярышларда.
физкультура укытучылары һәм шулай ук спорт мәктәбендә эшли торган тренерлар, мәгариф бүлеге берлектә бу ярышны үткәрәбез. Фестивальгә килгән һәр гаилә үзенең көчен, бердәмлеген, җиңүләрнең уртак тырышлык белән яулануын күрсәтте. Гаилә белән ГТО дигән ярышта катнашырга төштек. Бу ярыш инде шундый гаиләләрне берләштерә торган, көч сынаша торган һәм дуслык бәйрәме дип уйлыйм инде мин. Һәм инде менә без дә үзебезне сынап карыйк әле дип шушы ярышларда катнашырга ризалаштык. Гомуми нәтиҗәләр буенча беренче урынга 2 гаилә, Татбүләр мәктәбеннән Ваҗетдиновлар һәм Түбән Табын мәктәбеннән Габидуллиннар гаиләләре лаек булды. Икенче урынны Олы Шакмак мәктәбеннән Садриевлар алды. Өченче урын 2 гаиләгә лицейдан Петровлар һәм Михайловкадан Мөхәммәтхановлар гаиләләренә бирелде. Призлы урыннарны яулаучыларга район мәгариф идарәсенең мактау грамоталары һәм Ростодастав оешмасы әзерләгән бүләкләр тапшырылды. Фестивальдә актив катнашкан Күбәктән Сибаевлар, Баланыдан Хановлар, Русшуганнан Кузенцовлар, Салаузмуханнан Ахмедовлар, Мөсимурта мәктәбеннән Әхмәтҗанов һәм лицейдан Дәүләт шунар гаиләләренә район мәгариф идарәсенең рәхмәт хатлары бирелде. Фәрдә Гайнтинова, Ойгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Төрки халыклар бүген көн белән төн тигезләшкән көнне бәйрәм итә. Нәүрүз милли бәйрәм, язны каршы алу, кышны озату көне. Нәниләрнең Нәүрүзне ничек үткәрүен Лилия Шәймиева күзәтте. Татар халкы яңа елны март аеның 21-нде көн белән төн тигезләшкән вакытта каршы алган. Бу көн Иран календаре нигезендә Нәүрүз дип аталган. Иранда һәм аңа күрше илләрдә яңа елны хәзер дә март аенда каршы алу гадәте яшәп килә. Кояшкай балалар бакчасында да Нәүрүзне елда зурлап билгеләп үтәләр. Бу көнне балалар түгәрәктә җырлар да җырлады, рәхәтләнеп биеде һәм күңел ачты. Бар табигать яшәреп, матурланып, кояш шушлай көлеп торган вакытта, үзебезнең мөслимебезгә яз килгән вакытта, елда шушлай Кояшкай балалар бакчасында без матур иттереп Нәүрүз бәйрәме үткәрәбез. Кыш бабай белән яз кызы шушлай ярышалар, тәмле иттереп әтиәниләрнең пешергән кыймаклары белән сыйланабыз. Матур-матур уеннар уйныйбыз. Үзләре ясаган сыерчык ояларына җим салырга да онытмады балалар. Кышчыкларны даими тәрбияләп торуларын, бакча ишек алдына эленгән кыш оялары да раслап тора. Нәүрүз бәйрәмендә кыш бабай да булды. Балалар кышны бик озак хакимлек иттең инде язга урын бир дип озаттылар. Нәүрүз бәйрәмен шулай яратабыз, коймаклар ашабыз, рәхәтләнеп уйныйбыз. Тышка чыгабыз, рәхәтләнеп уйныйбыз, кыш бабайны озатабыз. Яз тизрәк килсен иде. Яз сагындык, яз тизрәк килсен. Урамга чыктык, төрле уеннар уйныйбыз. Йибез, җырлыйбыз, безгә рәхәт. Нәүрүз сүзе яңа көн дигән мәгънәне аңлата. Борынгы бәйрәмне атна буе дәвам иткәннәр. Һәр көннең үз гадәте, үз тәртибе, язылмаган кануннары булган. Кояшкай балалар бакчасында да әлеге бәйрәмне билгеләп үтү матур гадәткә әйләнеп китте. Балалар кояшлы көнне бергәләшеп шатландылар, язны каршы алдылар. Бәйрәм ахырында барысы да җылы коймак белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Ойгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Нарат астында яшәүче Гөлфия Латыпова яздан илһам алып яши. Аның кул эшләрдә яз кебек җылы, матурлык киләшә. Коллегаларыбыз матурлык тудыручы ханым белән якыннан танышып кайтты. Нарат астында гомер итүче Гөлфия апа Латыпова турында кулларыннан гөлләр тама диләр. Бу хактан да шулай. Аларның өйләре дә авылга кергәч иң матур үй булып күзгә ташлана. Ишек алдыннан ук чисталык һәм пөхтәлек каршы ала. Өйгә килеп керү белән үзеңне әкият дөньясына кергәндәй хис итәсең. Диварга эленгән шигүле картиналардан алга ыргылган юртаклар да, бар аккышлар да чын кебек сиңа карап торалар. 1998 елда кызымның вафатыннан соң гел уйланып утырулар, гел кайгы хәсрәтләрне уйлап кына утырып булмый, әле калган 4 бала өчен яшәргә кирәк дип, шушы кул эшләре белән шөгыльләнә башладым. Оннан бераз шигырьләр дә яза башлаган идем. Кул эшләренә бик әвәсләнеп китеп, шигырьләрне туктаттым инде аннары. Йоклый алмыйча яткан чакларда төннәрдә торып кул эшләре белән шөгыльләнәм гел. Интегеп йоклый алмыйча уйланып ятканча да бил кул эшләренә тотынадырым инде. Канва сулы белән чигелгән картиналарда, алмаз мозаикасы белән эшләнгән Кол Шариф мәчетендә илаһи бер сабырлык белән эшләнгән. Шигү җепләрен, рәсем үрнәкләрен Гөлфия апа интернет кибет аша кайтара. Үзенең фантазиясында кушып эшкә тотына ул. Тормыш иптәше Габдинәс абый хәләленә терәк сердәше булып яши. Яратып яшәдем инде, яратып өйләнештек.
Аллага шөкер, 5 балага гомерим реп. Инде бер-беребезгә терәк булып яшибез инде, Аллага шөкер әле. Менә гөлләр үстерә инде, аларга суны ташып кына торам. Бузынап кереп беретеп, атып кереп. Минем шушы үлгән кызым 2 төрле гөл алып кайтты мәктәптән. Аның берсе австралийский лилия, әле ул хәзердә исән. Хәзердә мин аның төсейтеп аны үстерәм. Менә шул уңа ул бик нык гөлләр яратадыр ия. Һаман да шуның хатирәләре булсын дип гөлләр үстерергә дә ябыштым. Олар миңа җан тынычлыгы бирә, күңелгә рәхәтлек бирә. Гөлфия апа чигүдән тыш күпләп бәйләмнәр дә бәйли. Урын җир япмалары, плетлар, урындык өслекләре, мунчалалар, җылы йокбашлар бияләйләр. Аларның һәммәсенә дә Хуҗабикәнең йөрәк җылысы тамган. Мин әниемнең шушы кул эшләре белән, шушы үстергән гөлләре белән бик горурланам. Әниемә саулык, сәламәтлек, һаман да киләчәктә шушылай безне куандырып, безгә куаныч булып яшәргә язсын. Тормышта булган югалтуларны кул эшләре белән каплаган. Якыннарына җылы карашы белән яшәүгә көч һәм илһам биргән Гөлфия апага сыкланмыйча мөмкин түгел. Үзе тудырган җылы һәм якты яны саклап, аның бөтенлеге өчен җанын һәм тәнен биреп яшәүче райондашыбыз 65 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Әлеге бәйрәмне ул якыннары шыгында назлы гөл булып каршы ала. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. 23 март көнне Казан халкы да мөселманнар тудырган матурлыкны күрә бәяли алачак. Бу көнне район үзешчәннәре халыклар дуслыгы йортында сәхнә тота. Ә кичәге концерт райондашларыбыз игътибарына тәкъдим ителде. Быел да мөселманнар кыш буе концерт карады. Оешма предприятие коллективлары башлаган чыгышларны авыл җирлекләре үзешчәннәре дәвам итте. Ә кичә мәдәният бүлеге тамашачы хөкеменә Казан сәхнәсендә куелачак концерт номерларын тәкъдим итте. Концертларга йөрим, шушындый концертлар тагы да булсын иде. Бик матур булды, бик күңелле булды. Ак буйлары җыр һәм бию ансамбле, егетләр, кызлар вокаль ансамбльләре, аерым җырчылар чыгышлары, нәфис сүз тамашачы күңеленә хуш килде. Киемнәре матур итеп тегелгән, затлы. Без аларга безне гел шушындый матур концертлар белән куандырып торсыннар дип телибез. Шулай аларга уңышлар, тормышларында бәхет, киләчәктә дә бөтен Татарстан буйлап безне шулай танытсыннар. Үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның чыгышлары дәвам итә. Алдагы атнага Түбән Табын, Иске Карамалы, Кереш-Шуран авыл җирлекләре концертлары планлаштырылган. Мөнирә Арсланова, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Март көнне Мөслим спорт комплексында иң көчлеләр кубогына ир-егетләр һәм хатын-кызлар арасында волейбол ярышлары уза. Кубок сильнейших. Ярышлар иртәнге 10-да башлана. Иң көчлеләрне һәм иң җитезләрне бәйгедә катнашырга чакырабыз. Актив җанатарларны, уеннарны карарга көтеп калабыз. Килегез, үкенмәссез. Мы могли бы долго рассказывать о своей истории. Как построили современный нефтеперерабатывающий завод. Как создали, пожалуй, лучшее дизельное топливо Танека. Исключительное по своему качеству и чистоте, благодаря передовым технологиям производства. Но сейчас на разговоры нет времени. Ведь вы уже приехали, и мы не можем заставлять вас ждать. АЗС Татнефть. Просто вы здесь главный. Кояш нуры биетүче кымбыртыгы, шикләр белми юк бар киртәләрне, ул бәхетле, чөнки ул ирекле, шулай шиксез узар диде иртәләрем, шулай балкып кичә генә. Бүген менә кум йотучы мискин нукта, ул бәхәсез, тормышымны аңа бирмә. Мин булдыра алмадым, ә син тукта.
обратитесь в Росреестр, не выходя из дома. Все больше услуг можно получить в режиме реального времени. Воспользуйтесь сервисами портала Росреестра www.rosreestr.ru. Для вашего удобства на портале размещены подробные видеоинструкции и ролики с описанием алгоритма получения услуг в электронном виде. Приобрели автомобиль? Поздравляем! Но что теперь? Куда идти? Где получить номера? А если нужны права? Как оформить все документы? И как быть со штрафами? Разобраться во всем бывает трудно. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь многие автомобильные заботы вы легко сможете решить в любое время в удобном для вас месте. Закончили автошколу и хотите получить права? Или вам необходимо восстановить или заменить водительское удостоверение? Оставьте заявку на портале, и вам останется только приехать за готовым документом. Нужно зарегистрировать автомобиль или получить номера? Оформите заявку на госуслугах и приезжайте к назначенному времени. Без очередей и суеты. Кстати, не забудьте о неоплаченных штрафах ГИБДД. На портале проверка и оплата займет всего пару минут. Госуслуги проще, чем кажется. Ну, что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну, этот, контрафактник, в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается.